Tamaşanı görüp şakqatırlık. Şakqatırlık, şunday motorluq, eskitkiş. Spesialni әзерләнеп килгәнлегегез күренеп тора. Әзерләнеп килдем, хөрмәт итеп. Рәхмәт, Керәшен халкын хөрмәт итеп, аның асыл киемнәренең элементларын ничектер алып, менә бик күп кергән кешеләр шундай, ой, шундай мотор дип яныма килеп сыкланып китүчеләр күп булды. Рәхмәт. Шулайдыр. Сез җырга ничек килдегез? Мен инде һаман шул сорауны бирәм. Ни өчен дигәндә бик беләсем килә. Мин үзем бит инде киләр язучы, үзем жырны мин үзем язам, текстын язам, баштаннарын киләрен чыгарам, аннары үзем җырлыйм, автор башкаручы. Шулай ук минем җырларымны бик күп танылган җырчылар җырлый. Мин үзем җырлы язмыш проектының продюсеры да булып торам әле. Әгәр дә Оразгызда шундый талантлы җырчылар, зур сәхнәләргә менергә теләүче шундый җырчылар булса, рәхим итеп миңа мөрәҗәгать итәләсез, дуслар. Менә бүген сезнең телефоннарны алып калырга да мөмкинлек бар, дуслар. Якын килегез. Гөлнур ханым янына, ул сезгә бик рәхәтләнеп үзенең координатларын бирер. Һәм дә инде мөмкинлегегез була аның җырларын сәхнәләргә чыгып җырларга, яки анда телевидениягә, яки бүтән бу сәхнәләрдә генә түгел, бүтән сәхнәләрдә дә чыгыш ясарга мөмкинлек булачак. Мин бу сәхнәләрдә инде җырчыларны сәхнәләргә мензәм, үземнең җырларны җырлыйлар анда минем. Шулай гына. Бик яхшы, анысы да бик яхшы. Ну, хәзер дусларга нинди җыр бүләк итәсез? Үзегезнең хәзер мин үзем язган тыпыр дигән шундый мотор бии җырлый торган бер җыр. Бүләк килә? Алайса, дуслар, әйдәгез бергә сәхнәгә менәм. Менегез мен безнең кызлар, сезнең кызлар, әйдәгез бергәләшеп тыпырга аякларны языйк әле. Аннан соң утырырсыз. Әле урындыкларны беркем дә занимать итми, даже запаслары да бар бит.
рәхмәт, дуслар, бәйрәм белән сезне. Гөлнур. Тагын икенче җырымны да сезгә бүләк итим инде. Яшьлегем эзләре дип атала ул инде. Безнең барыбызга да кагыла торган шундый матур җыр. Үзем иҗат иткән җыр. Бәйрәм белән сезне дуслар, исән сау булыгыз, сәламәт булыгыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт яусын Гөлнур, җырлар бик матур.